Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Татар эстрадасын ничек кенә тәнкыйтьләмиләр дә, ничек кенә тиргәмиләр, бигрәк тә соңгы вакытта. Аны үзгәртергә тырышып, төрле фестивальләрдә үткәреп карыйлар. Яңа җыр бәйгеләрендә оештыралар. Тамашачыга ярап исә, башкаручылар заманча җырларга үзләрен сәхнәдә заманча тотырга омтылалар. Дөрес, җырчыларыбыз арасында заман шаукымына иярмичә дә сайланган юлларына тугры калганнар да бар. Студиябызның бүгенге кунагы шундыйлардан. Җырчы һөнәренең нечкәлекләрне әле төшнәгенә дип әйтсәк тә була. Чөнки ул музыка көллияте укучысы. Икенче яктан карасак, ул инде танылган җырчы, чөнки тамашачы аны күптән үз итте. Сүзем Сәйдә Мөхәммәтҗанова турында. Хәерле көн, Сәйдә, исәнмесез? Хәерле көннәр. Сәйдә, сез иҗат юлын бик иртә башлап җибәргәнсез, бар тик 5 кенә яшь булган сезгә шулай дип укыган идем. Баштан мөнәҗәтләр башкаргансыз. Аннан соң инде композиторларның җырлары, халык җырларын шулай ук. Сез дини гаиләдә тәрбияләнгәнсез, минем белүемчә. Ә менә күңелегездә дин һәм сәхнә белән ниндидер менә каршылык юкмы? Мин кечкенә булганда бар иде. Дин белән иҗат каршылыклары, чөнки башта минем әтием миңа рөхсәт бирмәде. Ләкин әйткәнегезчә, минем иҗат юлым башланып китте мөнәҗәтләрдән, бәйетләрдән. Ягъни урысча әйтмешли исламский песнопение, әти шуны ишеткәч, рөхсәт бирде бу юлны дәвам итәргә. Беренче концертыгыз шулай ук сезнең бик иртә булган, 9 яшьтә бары тик. Һәм инде тагын бер зур сольный концертны 13 яшьегездә куйгансыз. Һәм инде менә әле күптән түгел генә, яңа ел алдыннан гына Санкт-Петербург шәһәрендә шулай ук безнең танылган баянчыбыз Ринат Вәлиев белән дә концерт тамаша куйгансыз. Сольный концертлар сезнең өчен нәрсә бирә? Бик дөрес әйтеп киттегез, барысында миңа калса, менә бу соңгы сольный концерт, соңгысы булмасын инде әлбәттә. Минем тормышымда иң зур концертларның берсе, чөнки Санкт-Петербург каласында Академик Капелла сәхнәсендә чыгыш ясау үзе бик зур дәрәҗә. Әле күптән түгел генә укыдым Википедиядә. Академик Капелла ул Европаның да иң яхшы акустикалы сәхнә дип санала. Әйе, мин аны үземдә тойдым. Шуңа күрә бу бик шундый дулкынландыргыч мизгел булды. Һәм инде минем концертым 2 өлештән торды. Беренче өлеш ул безнең татар халык җырларыннан тупланган, ә инде икенче өлештә мин шул рус телендә дә, төрек телендә дә, гарәп телендә дә җырладым. Беренче өлешнең азагында без шундый мини-блок ясадык Тукайбызга багышлап, чөнки белгәнегезчә 21 ел ул безнең бөек шагыйребезнең юбилей елы иде. Һәм инде бик зур рәхмәтләремне әйтеп бетәсем килә музыкантларыма. Ул да булса Ринат Вәлиевка, Татарстанның атказанган артисты. Ул да булса Денис Кучеров җитәкчелегендә инструменталь ансамбльгә. Ул инде ул ансамбль Санкт-Петербургта тупланган. Һәм инде Академик Капелланың директорына, чөнки алар безгә ярдәм тәкъдим белән чыкканнар, һәм без әлбәттә ризалашырга булдык. Менә бу иҗади юлыгыз барышында сез шәхес буларак ничек үзгәрдегез? Үзегезгә шундый анализ ясаганыгыз бармы? Әлбәттә инде репертуар ягыннан репертуар үсә, киңәя. Ә менә шәхес буларак үзгәрешләр кичердегезме? Шәхес буларак әлбәттә, менә шуны да әйтеп үтәсем килә. Мин бүгенге вакытта әле студентта, 2 җирдә белем алам. Эшлим Казан шәһәр филармониясендә. Әлбәттә, үзем мин бик шундый җаваплылык хисе тоям. Бигрәк тә әлеге вакытта, чөнки хәзер инде син студент буларак та барыбер гаиләңнән дә бераз аерыласың. Нинди мәгънәдә хәзер син күбрәк шул студент тормышы белән яшисең. Менә иҗатта минем хәзер күбрәк менә шул любовный лирика китте. Мәхәббәт җырлары. Яңадан әйт шул җимләрне, Сәйдә. Иҗатымда хәзер Ijatımda hazır kübrek мәхәббәт лирикасы китте.
менә шул мәсәлән, кайтуыңны сагынырмын, клибы да чыкты, анарсын яшерен сөюнең дә клиплары чыкты. Ну, барысы да шундый моңсу җырлар инде, мәхәббәткә багышланган. Шуңа күрә иҗатта да без шундый юнәлешкә дә кирип киттек, чөнки хәзер миңа 21 яшь. Шуңа шулайдыр. Менә моңсулык турында мин сезгә сорау бирмәкче идем. Күпсенчә җырларыгыз чыннан да сезнең моңлы, клиплар күбрәк моңлы җырларга төшерелгән. Бу ни өчен шулай икән? Сез моңлы баламы әллә? Миңа күбрәк үземә лирик җырлар ошый. Менә күңелле җырларга караганда, чөнки белмим, бәлки минем шундый халәтемдер. Ичке халәтемдер шундырак. Шуңа күрә күбрәк лирик җырларын җырлыйм, ләкин күңелле җырларда репертуарга күбрәк кертергә дип Тырышасыз. Нәтиҗәгә килдек. Әйе. Шул ук вакытта сезнең бит әле альтернатив башкару тәҗрибәгез дә бар, шулай бит? Әйе. Бу юнәлеш кайсы ягы белән кызыклы үзегез өчен? Альтернатив, чөнки минем репертуарда булган җырлар, алар күбрәк 30+40+ аудиторияга килешә. Тыңлыйлар күбрәк. Менә ничек микән җәлеп итәргә безнең яшьләрне, шул хакта да без әлбәттә уйлыйбыз. Шуңа күрә бераз бүтән юнәлешкә дә күчергә булдык. Ул да булса альтернатив музыка. Бу юнәлеш миңа әлбәттә яңа тәҗрибә бирде, чөнки бераз үземә бер яктан карасаң килешми дә бәлки, ләкин барыбер без аның өстендә дә эшлибез, чөнки безнең яшьләребезгә дә безнең мәдәниятыбызны ничек тә булса сеңдерергә кирәк. Ул бәлки альтернатив юнәлештер. Тамашачы фикере белән кызыксындыгызмы? Менә яшьтәшләрегезнең фикере белән алар сезне шушы альтернатив музыкада күрәләрме, кабул итә алдылармы менә бу тәҗрибәгезне? Әйе, без әлбәттә укыйбыз комментарийларны да. Күбесе кабул итте. Менә Мәҗит Гафуриның сүзләренә, Радмир Шәйхутдинов көенә без теге елны чыгардык. Бер гашыкның сүзләре дигән җыр, ул шундый босса нова стилендә, ягъни бразил музыка белән, джаз белән катнаштырылган шундый стиль. Менә барысы өчен дә бу шундый яңалык булды. Минем тарафтан да, чөнки беркем көтмәгән иде, менә шундый юнәлештә дә Сәйдә җырлый ала икән бит. Барысына да ошады. Минем курсташлар әйтәләр, без плейлистка керттек бу җырны, бик ошады, шул хәтле җиңел, тыңлый алырлык. Менә шул җиңеллек бәлки җитмидер. Минем репертуар катлаулырак, җиңелчә җырлар җитеп бетми. Хәзер без шундый җиңелчә җырлар җырлыйлар, тыңлыйлар. Курсташларыгыз турында сүз әйтеп киттегез. Бәлки барлык тамашачылар да белми торганнардыр. Сез бүгенге көндә чит телләрне өйрәнү белән шөгыльләнәсез. Төрле юнәлешләрдә төрле телләр, инглиз, төрек теле, гарәп теле. Бу шулай репертуарны тулыландырырга ярдәм итә торгандыр. Шуңа да инде сезнең җырларыгыз арасында төрле телләрдә дә җырлар яңгырыйлар. Аларны киң аудиторияга башкарганыгыз бармы? Чит телләрдәге җырларны. Киң аудиторияга, минем киң аудитория, ул минем YouTube канал. Анда минем бик күп кешеләр, милләт кешеләре тупланган. Америкадан да язалар, Индиядан да язалар, Кубадан да язалар, Украинадан да язалар. Шуңа күрә мин менә шул YouTube аудиториясына чыгарга тырышам, видео контент ясап. Чөнки анда күп тыңлыйлар, подписчиклар да җыела. Шуңа күрә әйе, башкарганым бар, һәм төрле фикерләр укыйм. Барысына да ошап булмый әлбәттә, ләкин күбрәк яхшы фикерләр язалар. Сезне нәрсә борчый дип укыган идем, Сәйдә. Сез татар җырын, татар телен дөньяга танытмакчы буласыз. Менә үзегезнең фикерегез дә бар бугай, менә бу юлда нинди эшләр башкарырга кирәк икәнен. Әйе, бу дөресен генә әйткәндә минем максат.
Чөнки мин монда мисалга китерәм казах җырчысын Димашны. Аның җырларын бөтен өлкәләрдә дә җырлыйлар, беләләр, казах телендә җырлыйлар. Шуңа күрә минем дә шундый хыялым бар, шундый максатым бар. Безнең татар җырларын да татарлар гына түгел, менә башка милләтләр дә башка җырласын иде, тыңласын иде, телне өйрәнсеннәр иде. Чөнки бу чыннан да кызык, менә нишләргә кирәк дип менә без кечкенә генә төркем белән 22 елга булган планнарны яздык, билгеләдек. Ләкин аны максатка ашыру өчен, чынга ашыру өчен иң мөһиме беренчесе ул инде исәнлек саулык кирәк, икенчесе теләк һәм өченчесе ул финанс якларны булдыру. Чөнки һәрбер проектка тотынсаң кирәк матди финанс яклары да кирәк. Менә ул проектларның берсе, мәсәлән, Санкт-Петербургтан соң безнең милләттәшләребез дә яза башладылар. Кайчан син Казанда шәхси концертыңны бирәсең? Һәм без ул хакта да уйлый башладык. Бәлки ул быелның көзгә булыр дип өметләнәбез. Әлегә бер нәрсә дә әйтәсем килми, чөнки без белмибез иртәгә нәрсә булыр, ничек дөнья әйләнер, ләкин менә шундый әлегә планнар. Һәм икенче проект безнең инде татар халык җырлар альбомын чыгару. Һәрбер альбомда 10 җыр. Әлегә без аны Ринат Абыйвалиев белән яздырабыз баянга гына. Һәм инде әлегә безнең 30лап җыр яздырылган. Шуңа күрә эшләр бик күп. Һәм инде клипларга килгәндә, клипны да төшереп бетерәсе бар, чөнки без трилогия төшерәбез бит. Беренче өлеш ул кайтуны сагынырмын, икенче ул яшерен сөю һәм өченчесен әле уйларга кирәк, ничек бетергә менә шул трилогияны. Оптимист рәвештә бетергә кирәкме калса? Әлбәттә. Барысы да сорыйлар инде, нишләп хэппи энд. Аны аңлап була, кешегә хэппи энд кирәк. Шуңа күрә әлбәттә без аны да уйлап чыгарбыз. Уйларбыз, ничек эшләргә микән, ничек яхшы бетергә, һәм иң мөһиме нинди җыр кирәк, нинди җыр белән бетерәбез. Менә шундый планнар әлегә. Сәйдә, менә чит илдә татар телендә бер генә җыр тәкъдим итәргә сезгә рөхсәт итсәләр, репертуарыгыздан кайсы җырны сайлап алыр идегез? Чит ил тамашачысын татар иҗаты белән таныштырыр өчен. 14 яшымда мин әйтер идем су буйлап, 14 яшымда. Хәзер миңа калса Җанкай Җанашны. Бу татар халкы эшләй. Татар халкы. Аны җырлыйлар ир-атлар гына, чөнки анда сүзләре шундый, ләкин нишләп кыз тарафтан ярамый җырларга миңа калса, бу яңалык булыр иде кешеләр өчен. Шуңа күрә Җанкай Җанашны. Эш күп дип әйтәсез, Сәйдә. Бу чыннан да шулай, без сезне әлдән-әле төрле концерт программаларында күрәбез, укыйсыз да шул ук вакытта. Шәхси тормышыгызга вакыт каламысың? Шәхси тормышка, әлбәттә кала. Ләкин мин күбрәк эшләргә яратам, иҗади проектлар өстендә. Чөнки бу минем өчен эштә түгел, менә ял итү. Мин үземнең яраткан җырларым өстендә эшлим. Миңа булыша торган кешеләр дә бар бу юнәлештә. Бик рәхмәтлемен менә Искәндәр абый Мустафинга, ул шул соңгы җырларымның композиторы да, аранжировщик та Луиза Батыр Булгари белән дә без эшлибез. Бер-берегезне ничек табыштыгыз дип сорамакчы булган идем. Луиза апа белән без күптән таныш. Хәзер әйтәм, бер 10 яшьтән микән ул хезмәттәшлек итәсез булып чыга. Безнең беренче җырыбыз Яллахым иде.
Рифат Салах сүзләренә без алып килдек тә сүзләрне анарга һәм Луиза апа безгә бик матур музыка язып бирде. Шуннан безнең иҗатыбыз башланды да. Сәйдә, менә сезнең күңелегезне яулап алыр өчен янәшәгездә нинди иратны күрәсез? Менә сезнең кебек саф, шундый тыйнак, чын татар кызларын шулай чагылдырган сездә образ тудырдыгыз бит инде менә сез үзегез дә шундый эчке халәтегез буенча да һәм сәхнә образыгызда. Янәшәгездә нинди иратны күрәсез? Күңелегезне менә кем яулап алыр иде? Нинди булырга тиеш бу кеше? Әйе, иң мөһиме ул милләт кешесе булырга тиеш, әлбәттә. Телне яхшы белгән, чөнки әле минем үзем дә татар теле камил түгел, ләкин минем булачак ирем әгәр дә миннән дә яхшырак татар телен белсә, бу әлбәттә аның өчен зур плюс булачак. Аның өчен зур плюс булачак, әйе. Әлбәттә иманлы булырга тиеш, тәрбияле, әти-әнисен яратырга тиеш, әнисенә мөнәсәбәт шундый җылы булырга тиеш. Әлбәттә кызлар, мин белмим, үземне әйтәм инде, ләкин мин мәсәлән карыйм шундай әйберләргә. Әнигә ничек мөнәсәбәте. Менә шул дип уйлыйм. Сезнең янәшәгездә һәр вакытта да сезнең гаиләгез, әниегез, әтиегез. Менә әгәр дә алар булмасалар, Сәйдә Мөхәммәтҗанова дигән җырчыны без бүгенге көндә күргән булыр идек микән? Әлбәттә юк. Әйе, мин бик рәхмәтле үземнең әти-әниемә, чөнки алар мине бастырдылар шул иҗат юлына. Мин үзем түгел. Алар кичкенәдән минем сәләтемне күреп алып, фольклор ансамбльгә алып барып, без бит әле дә хәтерлим, әнием мине көн сайын йөртте, бик еракка йөртте ул мине шул фольклор ансамбленә. Бигрәк тә авыр булды шул кыш көне бигрәк тә авыр булды, ләкин ул барыбер йөртте, эш булса да, ул миңа барлык игътибарын миңа бирде. Тырышлыклары юкка узмагач. Әйе, әлбәттә. Әтием дә хәзер дә бик ярдәм итә. Ул минем продюсер да. Әйе, концертларга чакырганда бер нинди яңа җырлар тәкъдим иткәндә, барысы да аның аша уза. Әйе, шуңа күрә әле дә минем гаиләм миңа бик булышып тора. Сәйдә, үзегезне бер 10 елдан соң менә ничек дип күрәсез? Хыялланасызмы шул турыда? Дөресен генә әйткәндә, бу сорауга мин җавап бирә алмыйм. Чөнки бу бик авыр сорау. Менә без бит көтмәгән идек пандемия булыр дип. Менә иҗат кешеләргә пандемия вакытында бик авыр булды. Шуңа күрә әлеге вакытта бер нәрсә дә әйтәсем килми. Минем үз максатларым бар. Күрербез ничек булыр. Мин сезгә бары тик уңышлар гына телим. Менә эштә йөрткән барлык яшерен хыялларыгызда тормышка ашсын. Сәйдә Мөхәммәтҗанова дигән шундый якты йолдыз, озак еллар иң якты йолдыз булып шулай сәхнәдә балкысын иде. Уңышлар телим сезгә. Амин, бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.